Барлык аләмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп торучы, безне үзенең сөекле пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәтеннән кылучы, безгә Коръән китабын биреп бүләк итүче, ислам диненә күндерүче, безне бихисап кешеләр арасыннан меңләгән, миллионлаган кешеләр арасыннан сайлап мөселман иткән, шушы үзенең йортлары булган йортына китергән, гыйбадәт кылырга мөмкинчелек биргән Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Аның сөекле пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һәр барчаларыбызның да күңелләренең түреннән, күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торса иде. Җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля безне Рамазан ае белән хөрмәтләде. Менә инде 21 көнгә аяк бастык. 21 көнне ураза тотабыз, әлхәмдулилләһ. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Ахыргы 10 көненә аяк бастык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ахыргы 10 көн кергәч, үзенең гаиләсен уятып, билләрен буып, ягъни җитдилек белән һәр вакытта бөтен көннәрен һәм төннәрен гыйбадәткә багышлаган. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең ахыргы булган ахыргы иң кыйбатлы нигъмәтләре яшерелгән көннәр һәм төннәр. Гамәлләр ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм ахырына карап бәяләнә ди. Кеше, мәсәлән, гомер буе тәүбә кылмыйча гөнаһлар эшләп йөрсә, күрәсең аны ахырдан тәүбә кылып, бөтенләй уйламаган вакыт, вакытта аның шушындый кешегә әйләнгәнен күреп гаҗәпләнәсең. Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең рәхмәте. Ә кайбер кешене күрәсең, Коръән дә укый, намаз да укый, ураза да тота торган була. Күрәсең, җәмәгать ахырдан юлдан язып китә, исерткеч эчә дә башлый, отыш уеннары да уйный башлый, юк юлда, начар юлда йөри башлый да, адашып китә дә һәм шул хәлдә үлеп тә китә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләдән без шушы ахыргы көннәрдә ныклык төплелек, нык иман сорарга тиешлебез. Раббым Аллаһ, сәббит кальби аля диник. Раббым Аллаһ, динеңә йөрәгемне беркет дип әйтеп. Я мукаллибәл кулуб. Күп иттереп дога кылган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Аллаһумма я мукаллибәл кулуб. Калебләрне әйләндерүче, Кайсы якка тели, шул якка әйләндерә. Калебемне әйләндер, Раббым, динеңә таба һәм ныгыт динеңә таба дип. Менә җәмәгать ахыргы 10 көндә без аеруча тырышлык күрсәтергә тиешлебез. Бигрәк тә Рамазан аенда шушы ураза тотучы кеше игътибар бирергә тиешле төнге намазларга җәмәгать. Ястү намазыннан соң укыла торган таравих намазларына бу Рамазан аена гына кагыла торган әйбер түгел. Бу башка вакытларда да җәмәгать эшләнергә бик тә эшләнергә тиешле һәм хуплана торган, безне җәһәннәм газабыннан ерагайта торган гамәлләрдән төнге намаз. Унар, егермешәр рәкәгать укы димәгән. Ике рәкәгать укы, төнлә торып, ике рәкәгать укы. Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган гамәлләрдән. Ләкин җәмәгать иң беренче Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә, Сахих Бухарида килгән э, сахих хадис, хадис кудси, Аллаһ Тәгалә әйтә: Ма тақарраба иләйя габди би шәйин ахаб ахабба иләйя мимма ифтаратту алейхи. Миңа ди бәндәм ди изге гамәлләр арасыннан Фарыз гамәлгә караганда да, ди, башка гамәлләр белән миңа якынаймый, ди. Иң беренче Аллаһка якынайта торган гамәл ул фарыз. Мәсәлән, җомга намазы фарыз. Җомга намазы фарыз дип әйтеп килгән кеше Аллаһка якыная. Биш вакыт намазны укыган кеше Аллаһка якыная. Җәмәгать бер ялгышлык бар кешеләр арасында. Аллаһ субханаһу ва тәгалә тәүфик бирсә иде. Кайбер кешеләр Рамазан аенда тәравих намазларына киләләр, ләкин биш вакыт намазларны укымыйлар. Бу нәрсә дигән сүз? Аллаһ Тәгалә кушкан фарызны үтәми торып, сөннәт булган гамәлне үтәп кенә Аллаһка якынаеп булмый. Чыгасың да машинаңның көзгеләрен, пыялаларын сөртәсең, юасың, ләкин аның җәмәгать Моторы юк. Двигатель юк. Файдасыз. Күпме генә сөртсәң дә, күпме генә ялтыратсаң да. Намаз, биш вакыт намаз, ул фарыз. Әйтик, Рамазан аенда ураза тоту фарыз. Әгәр бер кеше атнасына ике көн ураза тотса, сөннәт уразаны, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрне, Ләкин Рамазан аенда ураза тотмаса, атна саен тота торган уразаларның мәгънәсе юк. Гарантия, җәмәгать. Иң беренче фарыз. Менә фарызларны үтәгәннән соң ди җәмәгать. Менә шуны истә калдырыйк бу хәдистә. Аллаһ Тәгалә яратсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Һәм Аллаһ Тәгалә сине яратамы, юкмы икәнлеген аннарысын үзең беләсең, кешене тикшерер өчен түгел. Хәзер шушы җәмәгать фарызларны үтәдең. Мәсәлән, син җомга намазларын калдырмыйсың, чирләмәгән вакытларда, сәфәрдә булмаган вакытларыңда биш вакыт намазны калдырмыйсың, Рамазан аенда бер ай ураза тотасың, Зәкәт дигән фарызны үтисең, бай булсаң, зәкәт садакасын түлисең һәм хаҗга да барган бу фарыз үтәгән, өстеннән төшкән фарызларны үти. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы хадистә дәвам итеп. Ва ма язалу ятақаррабу иләйя габди бин навафил. Миңа ди бәндәм ди шуннан соң фарызларны үтәгәннән соң миңа якынаюын дәвам итте ди адәм баласы ди бәндәм ди нәфел өстәмә рәвештә гыйбадәт кылулар белән ди. Өстәмә рәвештә тагын пәйгамбәребезнең сөннәте буенча нәфел намазлары укый, төнге намазлар укый, тәравих намазлары укый, нәфел садакалар бирә, нәфел уразалар тота, нәфел корбаннар чала, ягъни нәфел дигән сүз җәмәгать өстәмә рәвештә эшләнә торган. Шушыларны җәмәгать эшләсә ди, ул кеше ди миңа якынайганнан якыная бара ди. Нәрсә эшләгәнчегә хәтле ди. Хәтта ухиббәһу. Аны мин ярата башлаганчыга хәтле ди. Нинди зур бәхет, җәмәгать. Мин аны ди ярата башлаячакмын ди ул кешене ди. Ләкин яратуның билгесе бар. Менә җәмәгать, бу вакытта безгә инде уйланырга кирәк. Дәвам итә Аллаһ Тәгалә. Фәидә әхбәбтуху, әгәр мин аны ярата башласам, ди, кунту сәм кунту сәмгаху аллази ясмагу бихи. Мин аның ишетә торган колагы булырмын ди. Ягъни ишетүе, ягъни колагы колак яфрагы түгел, колагы ишетүе булырмын ди. Ул җәмәгать ишеткән дә тыңлаган вакытта Аллаһ Тәгалә риза булган сүзләрне генә тыңлый ала башлый. Вәгазьләрне тыңлаган вакытта диккать белән, саранлык белән, комсызлык белән гыйлем алам дип тыңлый башлый. Коръән укыганны тыңлый башлый. Музыка тыңлаганда түгел, җәмәгать. Рәхәтләнеп утырмый. Коръән укыган вакытта Аллаһ турында хадис турында хадис сөйлиләр икән, Коръән укыйлар икән, ул колагы рәхәтләнә шушының белән җәмәгать. Мин ди аның ишетә торган колагы булырмын дигән сүз шул. Әгәр дә начар сүзләрне сөйлиләр икән, гайбәт, ялган, оятсыз мәзәкләр, анекдотлар, сүз йөртүләр, хур итүләр, мыскыл итүләр, яла ягулар тел белән ишетә җәмәгать. Ул анарга мәкрух була, чиркангыч. Шул дәрәҗәдә чиркангыч, ул аны тыңлый алмый, ишетә алмый җәмәгать. Берәрсе пәйгамбәребезне сүксә, саллаллаһу алейхи вәсәлләм, мөселманнарны сүксә, мөселманнарның хатыннарын сүксә, ничек киенеп йөрүләрен, мөселманнарның яшәешләрен, әгәр берәрсе сүгеп көлеп утыра торган булса, алар белән бергә утырса, алар белән, шушылар белән бергә утыруын дәвам итсә, алар белән көлешеп, бу җәмәгать монда Аллаһ Тәгаләнең яратуы гына түгел, бу кешегә нәфрәт. Ул җәмәгать шушындый сүзләрне тыңлый алмаска тиеш, колагы булырмын ди. Ва басараху аллази ябсуру юбсиру бих. Мин аның ди күрә торган күзе булырмын ди җәмәгать. Мин аны ярата башласам ди. Шушы күзе белән харамга, гаурәтләргә карый алмас, ягъни Аллаһның ризалыгы өчен күзен аска төшерер ди. Ягъни хатын-кызларның гүзәллекләренә, күркәмлекләренә, ягъни гаурәтләренә карамас, ягъни шәһвәтне, дәртләрне кузгата торган ят хатыннарга инде әлбәттә. Хатыныңа түгел. Карый алмас, ягъни менә бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең яратуының билгесе. Җәһәннәм газабын күрсәтми ди Аллаһ субханаһу ва тааля шушы кешегә ди пәйгамбәребез әйтә. Аллаһдан куркып елаган күзгә ди. Җәһәннәм газабын күрсәтми. Һәм күзен харамга каратмаган күзне ди. Һәм өченчесе Аллаһ юлында сугышчылар ял иткән вакытта каравылда торып, йокламыйча торган кешенең күзе ди. Аллаһ юлында сугыш барганда. Менә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең яратуының билгесе. Ва ядаху аллати ябтишу биха ди. Мин аның тота торган кулы булырмын ди. Аның кулы булырмын ди. Ягъни ул Аллаһ юлында шушы кулын хезмәт иттерер. Садака белән, кешеләргә ярдәм итү белән, мөселманнарга ярдәм итү белән кулы аның Аллаһ ризалыгы өчен хезмәт итәр ди. Ва риҗләһу аллати Ямши биһа. Аның йөри торган аягы булырмын ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Шушы аяклары белән аны җәмәгать күрмәссең, отыш уеннары уйна, уйный торган, бара торган җирләргә, харам булган курортларга, харам булган пляжларга, Шул баягы гаурәт урыны бит инде, җәмәгать. Аерым булса барсын, сүз юк. Харам булган эчә торган урыннарга, харам булган мәҗлесләргә, исерткеч куелган мәҗлесләргә, хәтта иң якын туганың чакырса да, баш тартасың. Харам булган кибетләргә. Җәмәгать, менә күрәсез, күреп торабыз, Аллаһ Тәгалә ярата торган кеше булса, шушы сыйфатларга ия була ул кеше. Менә шушындый сыйфатларны үзебездә тапсак, бу кешене Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ярата. Һәм мин ди шушы дәрәҗәдә ди хадиснең ахырында Ва ма таратту ва ма тараддату би шәйин инни фаилуху ди. Мин һичшиксез ди бер әйберне эшләячәкмен ди, һичшиксез. Ягъни кешенең җанын алачакмын ди. Кәферләрнең дә, җеннәрнең дә, фәрештәләрнең дә, мөселманнар бөтенесен. Мөселман кешенең ди җан биргән вакытта бит инде ул җан бирү ачысы бар. Ул аны теләми, мөселман кеше, мин ярата торган бәндә теләми ди. Мин ди икеләнәм дип әйтелә инде җәмәгать. Икеләнәм. Аның хәтта җанын алырга ди җәмәгать. Шушы мөселманның җаны. Мин хәтта икеләнәм аның җанын алырга ди. Чөнки ул ди теләми ди үлемне ди. Мин ярата торган бәндәнең ди, хәтта мин җанын алырга да ди, икеләнәм, теләмим, ләкин эшләячәкмен ди, чөнки инде ул канун Аллаһ Тәгалә язган. Куллу нәфсин заикатул маут. Бөтен җан иясе җан бирер. Аллаһ Тәгалә язып куйган, бетте. Качып котылып булмый. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә шушы бәндәсе хакында. Мин аны шул кадәр каты яратам ди, хәтта җанын алу минем өчен ди макрух. Бу хәдиснең җәмәгать ахыры. Бу хәдисне Әбу Һурайра китерә, радияллаһу анһу. Хәдис кудси, чөнки бу сүзне Аллаһ Тәгалә үзе әйткән. Моны тапшыра торган кеше Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтте ди. Шуңа күрә җәмәгать бу Рамазан аенда Үзебезнең нәфесләребезне тәрбияләп, буйсындырып, менә шушындый дәрәҗәгә җиткерсәк иде. Менә Абдуллаһ ибн Гумар радияллаһу анһума, Гумар ибн Хаттабның улы, иләнгенчегә хәтле ди мәчеттә тордым ди. Гумар ибн Хаттаб мәчеткә китергән дә куйган мәчеттә тор. Сахабәләрдән гыйлем ал, зикр, тәсбих, Коръән укы. Бөтенесе төшләрен сөйли ди. Уяналар да пәйгамбәребезгә төшләрен сөйлиләр ди. Пәйгамбәребез юри ди. Гомәр ибн шушы Абдуллаһ әйтә, яшь малай мин ди. Минем дә төш күрәсем килә ди. Бер көнне яткан вакытта ди сорадым, эй Раббым, миңа да төш күрсәтсәң иде, әгәр дә мин хәерле кеше булсам, синең каршыңда дип әйттем ди. Төш күрсәт миңа дип әйттем. Яттым ди, төш күрдем ди. Икәү килеп ди, мине алып киттеләр, ике фәрештә ди. Җәһәннәмгә ди җәмәгать. Җәһәннәмне күрдем ди. Кое авызы шикелле. Без күргән коелар кебек түгел. Ике ике якта шушындый мөгезе, ягъни чыгып тора торган, тарта торган бит инде. Җәһәннәмнең эченә карадым ди. Мин белгән кешеләрне таныдым ди җәмәгать. Курайш кабиләсеннән мин белгән кешеләрне күрдем, таныдым ди. Дога кылам бер туктаусыз ди, Аллаһумма инни агузу бика мин җәһәннәм. Эй Аллаһым, эй Раббым, җәһәннәм газабыннан үзеңә сыенамын дип әйтеп. Икенче фәрештә килде ди. Ул миңа әйтә ди. Эй Абдулла, ни'мәр раҗулу ант. Нинди күркәм кеше син, курыкма дип әйтте ди. Курыкма дип әйтте ди. Шуннан соң ди җәмәгать бу уянган, төшен апасына сөйли, Хафсага радияллаһу анһа пәйгамбәребезнең хатыны. Ояла турыдан-туры сөйләргә, бу да әдәп. Хафса сорый иреннән, пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм нәрсә дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм? Ни'мәр раҗул ди, Абдуллаһ ди. Габдуллаһ нинди күркәм, яхшы бәндә ди. Ләү кәнә юсалли минәл-ләйл. Әгәр дә ди, ул ди, төнлә ди намаз да укыса ди, төнге намазларны, ни күркәм, нинди яхшы булыр иде ди. Шуннан соң Хафса апасының шушы Пәйгамбәребезнең юраганын тыңлаганнан соң ул бер вакытта да төнге намазларын калдырмаган җәмәгать. Без моннан нәрсә аңлыйбыз? Җәһәннәм газабыннан ерагайта торган әйбер ул җәмәгать төнге намаз, тәһәҗҗүд, тәравих намазлары. Ялкаулык белән өйдә телевизор карап утырып, Йомшак диваннарда телевизор карап утырып җәннәткә кереп булмый, аякларыбызны арытмыйча гына, җәмәгать. Барачак урыныбыз бар. Ул ахирәт. Бу дөнья үтеп, ул киткән санала инде, җәмәгать. Мә гиндәкум янфаду ва мә гиндаллаһи бак. Сезнең кулыгызда булган бөтен нәрсә бетә, Аллаһ каршысындагысы ди мәңгелек ди җәмәгать. Үзебез белән әзерлән, үзебез белән җәмәгать. Җәмәгать намазларына килеп. Иртәнгеләргә килеп, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, берәү ястү намазын ди, укыса ди, җәмәгать белән ди, ярты төнне бер туктамый намаз укыган кебек булыр. Әгәр берәү ди, иртәнге намазны җәмәгать белән укыса ди, килеп ди, мәчеткә килеп ди. Төне буе намаз укыган сыман ди. Төне буе намаз укыган кебек әҗер булыр ди җәмәгать. Һәм шушылай ук имам тәравих намазын Рамазан аенда укып бетергенчегә хәтле, витр намазына хәтле, имам торып киткенчегә хәтле имам белән җәмәгать намазын укыган кешегә ди, төне буе намаз укып чыккан әҗер бирелер ди. Җәмәгать, бәхет бит бу. Кайбер кеше Пәйгамбәребез 8 рәкәгать укыган, юк, 11 рәкәгать укыган, витр намазы белән бергә, дип әйтеп, тиз генә чыгып китү ягын карый җәмәгать. Ә пәйгамбәребез әйтә, имам торып киткәнче хәтле укыгыз ди. Кайбер кешеләр җәмәгать күп белә. Гомәр ибн Хаттаб 20 рәкәгать укыткан, витр белән 23 рәкәгать укыткан. Убәй ибн Кәгъбкә әйтә дә, төрле-төрле җирләрдә намаз укыган кешеләрне җыештырып, әйдә укыт ди. Бер имам белән укый башлыйлар. Гомәр ибн Хаттаб җәннәт белән шатландырылган кеше. Ә 8 рәкәгать укыган дөрес, ләкин җәмәгать аның 8 рәкәгать укыганын, әгәр Аиша радияллаһу анha әйтә, Син аның ди гүзәллеген һәм озынлыгын ул намазның ди. Син күз алдына китерә алмыйсың аның ди җәмәгать. Шуңа күрә галимнәр халыкны арытмас өчен рәкәгатьләрен озынайтып, 20 рәкәгать иттереп укып, тизрәк була бит инде җәмәгать. Шушылай уку сөннәт дигәннәр. Һәм моны Гомәр ибн Хаттаб та күрсәткән. Аллаһ субханаһу ва тәгалә менә шушы гамәлләр белән Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә якынаеп, Аллаһ Тәгаләнең сөекле коллары, сөекле бәндәләре булып яшәүләрен насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурur рахим.